Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм очрашулар белән бу атна дәвамында сезне мин, Инсаф Абдулла, таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Бөтендөнья татар конгрессы хисап тота. Татарның гамәл стратегиясен кабул ителде. Һәм Zoom аша булса да милләттәшләребез белән аралашып тора алдык. Татарстан флагын бөтен Россиядәге төбәкләр аша йөртеп чыга алдык. Җанисәп алуда нинди каршылыклар булырга мөмкин? Әгәр дә кеше үзенең теге милләтен әйтмәсә, кат-кат сорап, син шушы милләт кешесе түгелме? Син шушы милләттән булмыйсыңмы дигән ниләр бар. Без аларны алдырдык. Кеше әйтте икән үзенең милләтен, әйтте. Шаян ТВда балачак җыры. 50-гә якын җыр килде. Берсеннән берсе яхшы. Политотдел эшмәкәрләре. Политотдел хуторында бик тырыш милләттәшләребез гомер кичерә. Кайсы өйгә генә керсәң дә, кемдер нәрсә беләндер булса шөгыльләнә. Бөтендөнья татар конгрессы бинасында Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев катнашында Бөтендөнья татар конгрессының 2020 елдагы эшчәнлегенә йомгак ясау буенча матбугат конференциясе узды. Чарада татар конгрессы белән актив хезмәттәшлек иткән Татарстанның 13 журналисты, шулай ук Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән 28 татар массакүләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашты. Журналистларны сәламләп Васил Шәйхразиев Бөек Җиңүнең 75 еллыгы, шулай ук ТАССР төзелүнең 100 еллыгын бәйрәм итүдә башкарылган эшләр турында хисап тотты. Төп тема һәм нинди сораулар күтәрелү хакында Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Ел азагы Бөтендөнья татар конгрессында матбугат конференциясе уза. Ул ел нәтиҗәләренә багышланган. 2020 ел авыр ел булды. Ләкин без аны җиңеп чыктык, Аллага шөкер. Авырлыкларны җиңә алдык һәм татар милләте өчен ул бәрбер үз эзен калдырган ел булды. Чөнки без менә быел татарның гамәл стратегиясен кабул ителдек. Һәм Zoom аша булса да милләттәшләребез белән аралашып тора алдык. Татарстан флагын бөтен Россиядәге төбәкләр аша йөртеп чыга алдык. Монысы безнең башкарган зур эшләребез. Һәм менә сезне кызыксындырган сорауларга, нинди яңалыкларыбыз булган безнең ел дәвамында, нинди башкарган эшләребез бар, нинди югалтуларыбыз бар. Без бүген нәкъ сезнең белән шул турыда сөйләшәчәкбез. Ел әйләнәсендә Татар конгрессы белән актив эшләгән Татарстан журналистлары, шулай ук Россия төбәкләрендәге татар газеталары корреспондентлары, Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең корпункт җитәкчеләре һәм чит илдәге татар журналистлары белән булган очрашуның төп темасы Бөтендөнья татар конгрессының 2020 елдагы эшчәнлегенә йомгак ясау һәм әлбәттә киләсе елдагы халык санын алу чарасы иде. Без һәр вакытта да әйтәбез инде, менә шушындый очрашулар алар безгә бик кирәк. Чөнки ел буе эшлибез, эшләгән чараларны массакүләм мәгълүмат чаралары аша халкыбызга җиткерәбез. Алардан кире информация алабыз. Шулай итеп, эшләгән эшне халык белән, халкыбыз белән бергә эшләп, бергә куанып алга барабыз. Без аңлап торырга тиеш бер әйберне генә, менә Россия күләмендә соңгы отчетностьны күреп торасыз инде. Менә шушы пандемия аша, яшьләр аша безнең менә бер ел эчендә халык саны ныклап кими башлады. Шуңа күрә ул теге кимү татарлар турында гына түгел, урыслар гына түгел, бөтен милләт халкында. Шуңа күрә инде без менә апрельгә ныклап әзерләнәбез. Һәм мин 19 январьда инде Төмәнгә очам һәм үзебезнең ел саен үтә торган федераль округларны Төмәннән башлыйбыз. Зур хәзер программалар әзерләнә. Анда Төмән дә бар, анда Уфа да бар, анда Чиләбе дә бар, Оренбург та бар, Астрахань да бар, Свердловск та бар, Мәскәү дә бар. Шуңа күрә бөтен өлкәләрне җыябыз. Васил Шәйхразиев узган елга йомгак ясаганнан соң журналистлар сораулар яудыра башлады. Сәлам сезгә Австралиядән. Минем сорау лагерьлар буенча иде. Татарстаннан читтә яшәүче, чит илләрдә һәм чит төбәкләрдә яшәүче кече яшьтәге балалар өчен Татарстанда лагерь оештырып булмас микән? Әйтер идем, мөмкинлек бар дип, ләкин ул мөмкинлек бар дигәндә безнең Россиянең законнары һәм кагыйдәләре бар. Балаларның ял итү нигезендә безнең инде ул күбесенчә уку балалар өчен, балалар бакчалары, теге 7 яшькә хәтле ял итү лагерьлары Татарстанда үзебезнекеләр өчен дә юк. Безнең инде уку башлангач кына китә. Шуңа күрә әгәр дә моны теге закон нигезендә эшләп булса, Икенчедән, хактан да аның файдасы булса, без үзебезнең кысаларда аны эшли алабыз. Без еш кына Гаилә һәм мәктәп журналыннан һәм Мәгариф журналыннан чит төбәкләргә йөрибез һәм инде мәктәпләргә барабыз, анда укытучылар белән очрашабыз. Менә аларның бер тәкъдимнәре бар. Безнең дәүләт берәр мөмкинлек табып, шундый китаплар, дәреслекләр табып, шундый китаплар җибәрә алмас микән? Васил Шәйхразиев әйтүенчә, китаплар өчен 6 миллион акча каралган. 15 гыйнвардан 1 мартка кадәр 3 миллионга дәреслекләр җибәреләчәк. Рамис Сафин әйтүенчә, халыкны «Халкым минем» һәм «Татарлар» тапшыруының вакыты үзгәргәне борчый. Сорауларны без беләбез. Шуңа күрә аның өстеннән хәзер эшлибез. Сез инде беренче түгел, аның турында җаннан чыгып кайгыны җиткерүче хактан да халык инде өйләнеп бетте шушы вакытка. Ул бик нык кирәк тапшырулар. Шуңа күрә бу яңа еллар арасында карап бетербез. Дүшәмбе, сикшәмбеләрдә нәрсә булыр дип. Монда теге бер генә әйбер инде бар, сетка дигән сүз бар. Аннан бер кая да китеп булмый. Шуңа күрә уйлап бетербез. Ләкин бу озак булмаячак. Әгәр дә үзгәртеп тә алмаса, озак булмаячак. Шуңа күрә барысы да үз урыннарына кире кайтачак. Шуңа күрә рәхмәт бик зур. Сораулар күп булды, аларны җыеп, җавапларны җиткеребез, диде Васил Шәйхразиев. Киләсе елны Бөтендөнья татар конгрессы татар халкының бердәмлеге елы дип игълан итте. Бу да зур вакыйга, бу тарихта беренче тапкыр кабул ителде шундый миссия. Ә инде менә бүген шушы башкарган эшләребезгә нәтиҗә ясап һәм аны киләчәккә җиткерү максатыннан без татар матбугаты вәкилләрен җыйдык. Монда Татарстаннар гына түгел, монда Россиядә, монда чит ил журналистлары да булды. Алар барысы да безнең милләттәшләребез. Һәм менә аларны борчыган, без башкарган һәм безне борчыган мәсьәләләрне без уртак бер табын артында сөйләшә алдык. Җиткерә алдык, фикергә килә алдык. Әлбәттә, бу әле мәсьәлә чишелде дигән сүз түгел. Әле бездән яңадан аларда туган сорауларны без караячакбыз. Аларның булган проблемаларын хәл итәргә тырышачакбыз, Алла бирсә. Киләсе ел өметле генә булсын, тыныч кына булсын. Менә шушы авырлыклар барысы да артта калсын, бөтен өмет шул. Исән сау булсак, без барысын да җиңәчәкбез, Алла бирсә. Тагын бер сынау тора алдыбызда, халык санын исәпкә алу. Россиядә без сан буенча икенче урында торабыз. Менә халкыбыз безнең сынатмас, Алла бирсә, без икенче урында калырбыз сан ягыннан. Ә сыйфат ягыннан без һәрвакытта да уңган, булган, тырыш, милли мирасыбыз бай булган, тарихыбыз бай булган, әдәбиятыбыз, мәдәниятыбыз бай булган. Гомумән, булдыклы халык. Исән сау булыйк. Ләйсән Садретдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Федераль татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Илдар Гыйльметдинов исә җанисәптә онлайн режимда катнашырга чакырды. Бу халык санын алуны гадел үткәрергә ярдәм итәчәк. Гыйльметдинов фикеренчә, киләсе елда узачак җанисәптә кешене башка милләт итеп яздырырга тырышу гамәле законсыз. Әгәр мондый очраклар артса, федераль кануннарны кырыслатырга кирәк дип саный ул. Халык санын алуда бердәм татар милләте нинди проблемалар белән очрашырга мөмкин? Россия төбәкләренә нинди ярдәм күрсәтеләчәк? Айзат Шаймәрданов федераль татар мөхтәрияте башлыгы, Дума депутаты Илдар Гыйльметдиновның матбугат очрашуында әйтелгән иң мөһим фикерләрне җиткерер. Сабантуй дигән уен, өстәл уены берничә кеше уйный торган, минемчә кызыклы килеп чыкты. Белмим, менә хәтер таратабыз, бирәбез. Сабантуй дип аталган өстәл уены читтә яшәүче милләттәшләребезгә татар телен өйрәтүнең мөмкинлеген арттырачак. Моннан тыш, Россия төбәкләрендә татарча җыр китапларына ихтыяҗ булган. Алар төбәкләрдәге татар мәктәпләре, балалар бакчаларына таратылачак. Балаларга, яшьләргә телне кызыклы формада өйрәнү буенча төрле әсбаплар әзерләргә. Мин гел әйтеп киләм, бала телне үзләштерә 5 яшь, 6 яшькә кадәр. Берничә телне үзләштерә ала, аның белән кызык иттереп бирергә кирәк ул телне. Федераль татар милли мәдәни мөхтәрияте өчен быел җиңел ел булмады. Татар яшьләре көнендә чит илдән татарлар килә алмады. Пандемия сәбәпле лагерьлар, милли проектлар онлайн гына узды. Читтән торып эшләү ысулы дәвам итәчәк. Безнең төп бурыч Читтә яшәгән шушы безнең оешмаларга ярдәм итү. Нәтиҗәләргә караганда, татар мөхтәрияте өчен киләсе елга әзерлек башлау күпкә мөһимрәк. 2021 елда узачак Россия халык санын алу татар өчен зур сынау булачак. Иң авыры төбәкләрдә яшәүче татарларга. Ә мөхтәрият беренче чиратта төбәкләр белән эшли. Илдар Гыйльметдинов фикеренчә, татарны төрле төркемнәргә бүлү проблемасы киләсе елда булмаска тиеш. Список буенча татарларыннан да ваклау дигән нәрсә юк. 10 елга карасагыз да, татарлар татарлар астында кем үзен мишәр дип әйткән, андыйлар да бар, кем үзен Әчтерхан татары дип әйткән, кем үзен анда Төмән татары дип, Себер татары дип әйткән, алар барсы да зур бер татар дигән халык астында барсы да тора. Аерым гына язып күрсәтелгән, чөнки автомат, аны санаучы автомат баш татар дип күрсәтми, ә мишәр, ләкин алар барсы да татарлар астында күренә, татар группасына керә дип әйтмәкче булам. Ләкин җанисәптә башка проблемалар калкып чыгарга мөмкин. Әйтик, татарларны башка милләт итеп яздыру. Башкортстаннан төньяк көнбатыш өлешендә теге башкортлаштыру торырга теләү омтылышы көчәйгәннән көчәя кебек. Башкортстанда хәзерге вакытта нинди эш алып барыла автономия тарафыннан? Беркемне дә көчләп ниндидер телгә күчергә яки анда ниндидер сез телдә сөйләшсез көчләп йөрергә тиеш түгел. Андый оешмаларның эшчәнлеге законсыз. Мәскәүдә без үзебезнең комитетта бу мәсьәләләрне тикшергән вакытта да әйттек бу турыда. Шушы җан исәбен алучыларның Росстатка да бу турыда әйттек. Контрольгә алыгыз, хәзердән үк мондый темалар белән йөрүче оешмалар булырга тиеш түгел. Мин хәтта кызып китеп федераль законга өстәмәләр дә кертергә уйлап куйган идем. Тагын да шушындый шушылай законсыз рәвештә кемнедер көчләргә яки телен, яки анда милләтен сайлап алырга көчләп йөрергә дигән оешмаларга карата административ законнарны көчәйтү турында да. Сайлауларда шундый тагын шундый чираклар була икән, аларны карарга, алырга һәм киләчәктә кирәк булса көчәйтергә законны. Дигән фикердә без калдык бүгенге көндә. Иң отышлы юл җанисәптә онлайн режимда катнашу. Бу очракта кеше үзе күрсәтеп язган милләт, туган телен беркем үзгәртә алмаячак. Мөмкин булган булса кадәр тагын бер тапкыр әйтәм, онлайн режимда язылырга, бер нинди дә теге язылган фикерләр белән манипуляция ясамас өчен. Бүген татар мөхтәриятенең 37 төбәктә җирле оешмасы бар. Анда татарларга ярдәм итү аеруча интернет аша эшләү дәвам итәчәк. Хәзер видео дәресләр әзерлиләр. Ул татар халкы мирасына багышланачак. Тарих, җыр, блог төшерү, кул эшләнмәләре ясау буенча видео остаханәсе дә эшләячәк. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Шаян ТВда Балачак җыры. 50-гә якын җыр килде. Берсеннән берсе яхшы. Политотдел эшмәкәрләре. Политотдел хуторында бик тырыш милләттәшләребез гомер кичерә. Кайсы өйгә генә керсәң дә, кемдер нәрсә беләндер булса шөгыльләнә. Киләчәгебез сабыйлар кулында дибез. Ә инде халкыбызның киләчәге татар булып үскән милли рухны күңеленә керткән татар балаларында. Без аларның нинди телдә аралашуларына да, шулай ук нинди җырлар җырлавына һәм тыңлавына да игътибар итәргә тиешбез. Быел Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән Татарстан Республикасы каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә Шаян ТВ каналында кызыклы проект узды. Балачак җыры бәйгесе балалар өчен язылган җырларга дөрестән дә ихтыяҗ зур икәнлекне күрсәтте. Киләсе сюжетны карыйк. Бәйге 3 турда үтә, барлыгы 46 гариза кабул ителгән. Жюри 2 составта эшли. Беренчесе профессионаллар, әдәбият, сәнгать, музыка, педагогика өлкәсендә уңышларга ирешкән шәхесләр. Икенчесе Шаян ТВ каналы алып баручылары, блогерлар. Балалар жюри булуы, мин уйлыйм, бик әйбәт нәрсә. Чөнки алар бездән дә нечкәрәк тоялар кайбер моментларны. Шунысы кызык, жюри аноним рәвештә эшли. Авторларның исемнәре дә нәтиҗәләр билгеле булгач кына аталган. Дөресен әйткәндә, бик борчылган идем. Июнь аенда башланды, сроклар бик кыска, авторлар булыр микән, җитешерләр микән? Ләкин 50-гә якын җыр килде. Берсеннән берсе яхшы. Борчылуым бар. Күп кенә матур гына җырлар лауреат исеменә кермәделәр. Лауреатлар безнең бишәү генә. Ә җырлар яхшы, матур җырлар күбрәк. Ну, алар да киләчәктә үзләренең урынын табарлар дип уйлыйм. Бу конкурс бик кирәкле. Безнең татар балалары нәкъ бүтән милләт балалары кебек, бөтен җыр шарында тора торган балалар кебек, үз телендә заманча, матур, эчтәлекле җырлар җырларга тиеш. Балачак җырында 18 яшьтән алып 70 яшькә кадәрге авторлар катнаша. Алар арасында профессиональ һәм үзешчән композиторлар, танылган шагыйрьләр, галимнәр, укытучылар. Ә инде җиңүчеләр арасында Язучылар берлеге әгъзалары, консерватория тәмамлаучылар, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклеләре, Муса Җәлил, Гаяз Исхакый исемендәге премияләр лауреатлары бар. Мин күбесенчә шигырьләрне сайлыйм, ниндидер хәрәкәт булган булырга тиеш дип. Чөнки балалар бит хәрәкәтчән. Җыр язган вакытта балалар дөньясы белән яшәп алырга кирәк. Һәм ул күңелне дә яшәртә. Әлбәттә, балаларга җыр язганда үзең бала булырга тиеш. Күңелеңдә менә балачак хатирәләре генә түгел, менә мин әле еш кына бүгенге көндә дә әйтәм, эх, кайчан бу алсу күзлегемне салырмын икән дип. Һәрбер куплетны припев өстендә бик озак эшләдек, уйладык, ничек балаларга җиткерерлек иттереп, бик аңлашлы булыр иттереп, инде шулай иттереп язырга тырыштык. Иләктән чыгарылган 5 өр-яңа җыр. Инде алар белән дә таныштырып китик. Алсу Салихова көе, Рәхимә Арсланова сүзләренә язылган Казан җыры. Рифгат Ауллин көе, Җәүдәт Сөләйманов сүзләренә Тигәнәкле су буе җыры. Наилә Яхина көе, Йылдыз Шәрәпова сүзләренә язылган Тылсымлы туган тел җыры. Раиф Мөхәммәт Рәхимов көе, Сәкинә Хәйруллина сүзләренә Кирәкми миңа телефон. Лилия Тахирова көе, Гөлүсә Батталова сүзләренә Бер генә җыры. Аларны Сәйлән телевизион татар җыры фестивале җиңүчеләре башкара. Бәйге авторларны котлау белән генә тәмамланмый. Һәрбер җырга сыйфатлы аранжировка ясап, клиплар төшерелгән. Аларны Шаян ТВ каналының сайтына да, YouTube каналына да урнаштырганнар. Болгар радиосында да алар еш яңгырый. Әлеге җырларны Шаян ТВ каналының туган көнендә Сәйлән гала-концертында да башкардылар. Ә иң мөһиме, алар киләчәктә балалар җыры антологиясенә кертеләчәк. Сабыйлар өчен махсус язылган татар җырларына тәрбиячеләр, музыка укытучылары тарафыннан да ихтыяҗ зур. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Авыл диюгә күз алдына мал-туар, бакча, печән өсте һәм хезмәт сөючән халкы килеп баса. Адыгея Республикасындагы татар саласы политотделда бу уңайдан искәрмә түгел. Кайда гына яшәсәләр дә милләттәшләребезнең матурлыкка, муллыкка омтылышлары каннарында шул. Татарстаннан аермалы буларак аларның бакча эшләре ел дәвамында туктап тормый. Табигать шартлары уңай чөнки. Кышын да теплицаларында яшелчәләр үсә, ә мал-туар турында әйтеп торасы да юк. Мөгезләре терлек, кош-кортлар дисеңме? Бөтен серне дә ачып бетермик әле. Сүзне Гөлия Садыйковага бирик. Политотдел авылында, ягъни инде аларча әйтсәк, политотдел хуторында бик тырыш милләттәшләребез гомер кичерә. Кайсы өйгә генә керсәң дә кемдер нәрсә беләндер булса шөгыльләнә. Мисал өчен без хәзер Айзатуллиннарның бакчасында 20-гә якын теплицалары бар. Менә ул әлеге эшнең башлангычында торучылар Рифат һәм Алия Айзатуллиннар. Алар икесе дә Адыгеяда туып үскәннәр. 3 балалары бар, 2 игезәк кыз һәм 1 уллары. Икесе дә совхозда эшләгәннәр. Алия ханым сыер сауган, Рифат әфәнде комбайн, трактор йөрткән. Аннан хуҗалык таркалды, югалып калмадым. 6 теплица ясап куйдым, яшелчәләр үстерә башладык, ди хуҗа. Соңыннан бу эш белән уллары Радик та кызыксынып китә. Теплицалар саны 10-га тула. Бу юнәлештә эшли башлауларына 15 ел икән инде. Хәзер барсы да улыбыз кулында, без ярдәм генә итәбез, ди алар. Кыш буе үстерәләр, чәчәбез дә, аннан пикировать итәләр, вот стаканчикларга, аны үстерәләр. Аннан инде высаживать итәбез, шай зур булгач. Ну, ягам, теплица. Ну, качан алам, юк поливать-тыр. Ну, монда капельный полив. Включить иттең, ул үзе поливать, переставлять кына итәм. Бер авыр эш юк, күтәреп эшлисе түгел. Юк. Шушы 20 теплицадан кала әле тагын арендага җир алганнар. Анда майданы буенча күпкә зуррак 2 теплица, җиләк тә үстерәләр. Гаиләбез белән эшлибез, туганнар ярдәм итә. Соңгы елларда эшчеләр дә алырга туры килде, ди киленнәре Анастасия. Үзе ул мәктәптә башлангыч сыйныфлар укыта, ә бакчада иренең уң кулы. Инде эшнең тәртибен үзе дә бик яхшы белә. Үстерелүче культураларга килсәк, в основном это болгарский перец. Это он очень долго держится, мы его начинаем в мае где-то и до вот до поздней осени мы его реализуем. Дальше у нас редиска. Редиска у нас в теплицах здесь растет. Ну и бывает по мелочи зелень сажаем. Это укроп, кинза, петрушка. Тоже вот такое реализуем. Ну и клубника. У нас в открытом грунту клубника у нас. Сату эше дә җайга салынган яшелчә, җиләк-җимеш республика эчендә таралып бетә икән. Башка елларда бу вакытта редисклар өлгерә торган булса, быел пандемия белән бәйле рәвештә бераз соңга калдырганнар. Бакчадан кала 160 казлары бар. Бер генә дә буш вакытлары юк. Ә табын янында милли ризыклар белән чәй эчкәндә ТНВ Планета каналы күзләрне дә, колакны да ял иттерә. Концертларны аеруча яратабыз. Мишәр диалекты белән сөйләшкәннәрен ишетсәк, шатлык эчкә сыймый инде, ди алар. Без кунакчыл Айзатуллиннар белән хушлашып юлыбызны дәвам иттек. Шушы ук авылда гомер итүче Тугужевларга. Без килгәндә өйдә Оксана ханымына иде. Казахстанда туып үстем. Әнием татар, шушы авылдан, әтием Дагстан милләтеннән. 14 яшемдә бирегә күченеп кайттык. Татар егетенә кияүгә чыктым. Әле ул эштә дип сөйләп китте ул. Бүген алар фермерчылык белән шөгыльләнәләр. Инде 15 ел, 18 бозау, 8 сыерлары бар. Ә барсы да көтелмәгәндә башлана. Нам подарили телочку. Маленькую телочку. Из того пошло у нас, мы как изъявили желание, тоже и муж также, и решили хозяйство поднимать. Тоже купили еще 2 коров, купили, поставили, из того и пошло. Оксана ханымның һәр көне иртәнге 4-тә башлана, кичке 6-да тәмамлана. Сыр, каймак ясап саталар, артып калганда сөтне тапшыралар икән. Мал-туар тотуның бер авырлыгы да юк, сабырлык һәм хезмәт сөяргә кирәк, ди Оксана ханым. Ял көннәрендә балалары да булыша. У меня 3 детей, муж. Свекруха с нами живет. Старшим деткам 18 и 17, а самой маленькой 5 лет. Печән ашлыкларны сатып алалар. Бер сезонга 300 мең акча кирәк. Әле каз, үрдәк, тавык, сарыклары да бар. Кыскасы, тормышлары кайнап тора. Хезмәт сөючән яшьләр булганда авылның киләчәге дә өметле шул. Эшләрегез һәрвакыт уң булсын. Ә без кузгалыйк. Гөлия Садыйкова, татарлар, Адыгея Республикасы. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең белән хәбәрдә. Бер генә шалтырату һәм хатта игътибарсыз калмый. Алдагы көннәрдә дә исән сау булып, изге гамәлләр кылып яшәргә язсын. Сау булыгыз.